достар, Илгиза проектын кыска гана тәнәфестәнсен дәвам итәбез. Бүген без барачак җиргә, берәүгә дә барырга язмасын, дөресен әйткәндә. Ләкин дөнья булгач төрле хәлләр була. Кызганычка, бүгенге көндә анда кешеләр бар. Димәк, киттек. Ничек башларга соң? Картлар йорты. Әлеге урын турында безнең барыбызның да ишеткәнебез бар. Ләкин без андагы кешеләр, аларның хис кичерешләре турында, аларның ничек яшәүләре турында бер нәрсә дә белмибез. Бер нәрсә дә белмибез, һәм бу бер дә дөрес түгел. Анда кешеләр ничек үзләре килеп белергә мөмкин, һәм килмәм дип билгеләрен берсе җибәрәм. Алар соцзащита шаулашалар. Министерство соцзащиты безнең һәрбер районда соцзащитаның үзенең филиалы бар инде. Шунда заявление язып, медицинский документларын тутырып, туганнары юк икән, действительно ул аңа кирәк икән шул тәрбия. Ул менә шуңа мохтаҗ икән, действительно аңа кортлар йортын изи башлар. Шулай урын бар. Монда кайсы районнарда? Монда якын тирә. Бөтен районнарда бар. Монда Лоиш та бар, Зеленодол да бар, Соба да бар. Безнең тагы читтән килгәннәр бар, Ростовлар. Иң яшенә, иң кортына. Иң яшенә безнең 20 яшь инвалид, иң кортына 95 яшь. Исәнмесез? Исәнмесез? Ничек исемегез? Илгиз булам. Илгиз. Әйе, өлкәннәр көне белән котларга килдек сезне. Ярар, бик шатман танышуыбызга. Сез күптәнме инде монда? 10 ел. 10 ел булды инде. Аллага шөкер. Даруларны да бирәләр, бөтен нәрсәне дә бирәләр, Аллага шөкер. Ярый, монда килгәнмен. Аты илә кеше дә юк инде. Гаиләгез бармы соң? Гаиләбез юк шусын. Кызым Казанда, Казанга торырга киткән идем. Мин барып бер ай торырга. Kızım insültler öldü de gitti. Şundan sonra 2 kızım var. Birisi Gilbaniye'de. 2 yıla bir kaçıp duran. Bana su ettirip ben sonunda olup kaldım. İtteşim neçeydi? 37 yıl durgazsa öldü. 37 yıl 2 kız bile kaldı. Bana şuraya. Bana dünya şuraya ikayen. Şuraya deyken iyi. Kim oylayan bu kırıyor, nilkemmin şurayda Allah'a şükür yanımında yarı. Orşa Ülkenler İnvalidler Yurtu 2002 yılda işi başlayıb. Менә хәзер 16 ел вакыт үткән. Без шушы соңгы 2 елда бик зур капиталь ремонт эшләре башкарып торабыз әле. Күренә, шартлары юк. Кергәндәген. Әби бабайларның, инвалидларның тәрбиясен йорт шартларына якын китергә тырышабыз. Алай гына да түгел, санаторийның элементларын да алабыз инде, Бу изотерапия, песочный терапия, кинотерапия, музыка терапия, арт терапия һәм бик күп алар. Шуларның бер төре изотерапия. Сез результатын күреп торасыз хәзер. Бу безнең инвалидлар, әби бабайлар үз куллары белән эшләгән эшләр. Менә бу бөтен технологияларны тик утыртмый. Менә алар моңсуланмыйлар, аларның яшьлекләрен искә төшерәләр, творческий способностьлары яңараларның, яшиселәре килә, без кемгәдер кирәк икән әле, безнең эшләрне каядыр барып күрсәтәләр икән дип алар шул хәтлек сөенә. Алар сөенгәч без сөенәбез. Теге бер сүз бар бит. Ятимнәрнең күз яшеннән курык, рәнҗитергә һәм өлкәннәрнең. Менә без инде шундый йортта, изге йорт. Монда шушы 56 әби бабайның мин игә һәрберсенең бер генә рәхмәтен алып кайтам икән, минем гаиләм бәхетле була. Бер сүз җитә шулай. Мин менә шулай дип яшим. Шундый кеше инде. Исәнмесез? Казаннан сезгә кунаклар килгәннәр. Исәнмесез? Тәмләп чәй эчеп утыралар икән. Безнең бик матур. Монда тормыш кайды шулай бит үзләре. Бар, шундай Рәис абый белән Клара апай. Инде үзләрен. Ничек хәлләрегез, ничегрәк? Хәлләр ничек әйтергә? Дөрес әйтәмме? Дөресен әйтегез, әйе. Әйтимме? Әйтегез. Мы дети войны. А мы знаем цену жизни. Сез монда менә без карап йөрдек, бик яхшы шартлар, бик яхшы күренешләр шулай бит. Нәрсәләр эшлисез көн дәвамында? Көн дәвамында безнең ничек әйтергә? Хаку булса булмый инде. Табыла. Ничек әйтәләр?
İşlesi gitse her vakta bizden işte var. Yakov da almıyor. Siz көптән инде бу йортта, ничегрәк монда? Şey olur. 3 ел. Енді біз келдік мында неше ел өтті? Şey öttü. Жоқ, Ташкенттен Taşkent'e gelgende orada 5 yıl bu. 5 ел. Аңа кадәр Ташкентта яшәдегез шулай? Yaşadık Ташкентте. Karzayıp gittim. Taşkent'e tırazırayım ben. Bunda Kazan'da kızım tırar. Kişkinesi. Medem ne ister kendi? Koytası kire tuğan yaka koytup, kvartirlarını satıp bütünüsün bitmezdi. Kızımızı yakırıp kiyovla. Oksağının verdim. Bütünüsün. Onda yakşı kvartiri, çok palmı, stavlını, bilmez. Oksağının verdim, onu aytırdık, ona da gerek olmadı. Bu kadar şey. Uğram da kaldı, bana hiç. Ақшаны алдылар, и біз керекмей қалдық. Алар аңлаттылармы соң берәр ничек? Ha? Аңлатмадылармы? Ya, başlarına gibi. Ağırın topu şu bulgan, işte o Abdülhamid. Ben oylağanayım, gidip ben vardım. Yurt tızıp ben var, yaşlap durup, alar şulay dediler. 6 ay içinde yurt tızıyız. Hadi dedi, hani, o, şulay de geçtiğinden öyle beni şanlık biz babam deyip gittim. İde yok, ne de yok. Hazır bizim varsa onun bile doğası soğuşu veriyor. Benim orada 90'a gitken, ayaklarım da bir ikinciden Kuday gözük tutam var. O bilemem. Әби бабайларның составы яшалышынан. Әби бабайларның составы, алар үзләре бер кая да китми. Һәм без аларны җибәргә әле уйламыйбыз да бер кая да. Менә олысына 95 алла берсә. Алар инде шул менә без инде теге күпме тырышсак та активный долголетие, медицинский, лечебный бер Аллаһ Тааланың үзенең бер сәгате була. Шул сәгать килеп җитсә, без аны бөтен үзебезнең татар кануннары белән дип әйтик, урысларны урыс кануннары белән соңгы юлга озатабыз. Ансы безнең өстә. Менә тормыш булгач бөтен төрле хәлләр була, кемдер теге әтиәнисен килергә мәҗбүр алып килеп куя инде аны билгесез сәбәпләр аркасында. Менә шул кешеләрне сез үзегез күрәсезме, алар белән сөйләшәсезме һәм нәрсә хис итәсез менә кеше буларак? Күрәм, сөйләшәм. Мин аларга нәрсә дип әйтим? Алар инде мин аларны тәнкыйть итә алмыйм, чөнки бу дөнья мин кешенең язмышын тәнкыйть итә алмыйм. Һәр кеше үзенекен үзе генә белә. Мин тормышымны зорламыйм, начар яшәмәдем мин, но тол килде безнең шырга үзегез беләсез, Советлар Союзы таркалды. Мин эшләгән начар эшләмәдем. Казанда кооперативный техникумны битердем мин. Аннан соң Апас районында эшләдем 1 ел. Аннан соң иптәшем белән тора алмадык, шулайрак килеп чыкты. Характерлар туры килмәде. Benim apam Kazakistan'daydı, anda bayılgaç kaytıp biraz avluda işledim, ondan sonra gittim apam yanına Kazakistan'a. Bir güne malayım baraya, ben 96 yılda kaytıp gittim, malayım yanıydı, onağım var idi. Ben kaytıp gitkeş malayım ittaşı bilen gelişmişsin, çıktır ayrılışkanlar göresen. Malayım bilgen, haber etmediler. Men mında Ozonda kvartira turdim, avda işliğe yollukta, men benziydi almaydarım. Doğanlar yanına qaytası keldi. Doğanlar yanına qaytı bilen қазір бек қатты болсамыз тұраңыз жоқ, туғандар өзіңіз білесіз. Мында орнашқаныма сені біте алмаймын. Кішілер зависимый түгел, Аллаға шүкір, өзімнің қойқым бар. Тілесем ятам, тілесем тұрам дегенде. Тілесем бәйлеймін, тілемесем ұрамға жүріп кіремін. Һәрбер кешене беләсез, исемен беләсез, аның тарихын беләсез. Тарихын җиренә җиткереп, нәрсәгә белеп бетереп булмый, алар аның күбесен сөйләми.
Кеше үзе сөйләмәгәч, мин аның ярасына тимим. Үзенең желаниесе бар икән, ул аны мен бүлмәгә кереп 5 сәгать сөяргә может. Но аның бәлки яшерә торган ниндидер нюанслары бар икән, мин кешенең индивидуаль тормышына кермим. Аңа шушында рәхәт булсын. Яңа тормыш шушында ачылсын аңа. Сез менә пар булып ничә ел яшисез инде торасыз, мал гаилә булып? 56 ел. 56 ел. Или. Шундай сорау бирим әле сезгә. Ничек бер-береңә түзеп, шулай узак еллар бергә яшәргә була ул? Клара апа да әйтсен әле. Клара ападан сырга әле башта. Инде бер-берне тыңлап, бер-берне мактарга кирәк, Аңлап шулай бит. аңлап. Сезнең җавап ничегрәк? Минем җавап шу. Дөресен әйткән вакытта бер-береңне төшенергә кирәк. Төшенергә кирәк. Дөнья булгачтан ул авыр вакытта була, җиңел вакытта була. Ана шу авыр җиңел вакытларны пәйгамбәрсен бер вакытта онытырга ярамый. Бер-берне поддержка итер. Менә булай. Иртәгә кич. Яшь чагыгызны сагынасызмы? Yaş sağına bizi bizden yaş vakitler bir sağına tıran vakit bulmazdı, soğuş vakti buldu bit. 7. klasını bitirdim de firmaga siyirsağa girdim. Ondan sonra jirine bir kere attım ben. Avulda rahat edip gündüz işte kişkirlikte. Firmadan kaçabizdeydi. Хәзер җырлыйсы киләмесең? Җырлыйсызмы? Ana diplom. Mındaki geç o 5 konsertның birincisi oldu. Ana. Хәзерге көндә бәхетлемесез? Бәхетсіз етмесін, бір саулық сәлемәтлігімнен айырмасын деп кенә жүрем балам. Булганына шөкер итәргә. Кызларға тоже бик авыр бит инде монда. 56 кеше. Әле кай вакытта үзенең семьяңда нитеп Тәртип урнаштырып булды. урнаштырып битер булмый барысын нитеп алынсаң, монда 56 кешенең 56 төрле характер. Бик зур рәхмәт барысына, конечно. Зур рәхмәт әйтәм дәүләтебезгә. Чөнки аның игътибары бик көчле. Менә ул картлар йорты дигән понятие иске. Ул искергән инде ул понятие. Аңа кеше күз алдына безгә килә дә, күп кешеләр килә безгә. Картлар йорты мин мондай дип уйламыйм, бу бит санаторий диләр. Безнең бер генә дә мероприятиесыз көн юк. Аллага шөкер, килеп торалар, килеп торсыннар. Без бик шат. Әби бабайлар үзләренең кирәк икәнен белсеннәр. Хәзер дә җырлап күрсәтмисезме безгә? Әкрен генә әйдәгез. Hadi. Uzada bir kere attım, televizyondan iğrendim ben yani. Ute'de gitti yaşadığım, Ute kendine de sığmadım. Ya ötemedim, ya gitmedim, Uzun berde duymadım. Ya ötemedim, ya gitmedim, Uzun berde duymadım.